Tallar halkı öz irtelerin şehirden başlap jiberip, ömürlerini hoşlaganlar. Hazır men sizni borig'izni tomonga chaqiraman. Abdullah To'qay ismidagi Müslim o'rta maktab o'quvchilari Engelik o'quvchilar o'z idarasi ishchanligi bilan tanishtirdilar. Sport klublari orasida o'zgan beygida jinguvga erishganlar. Shu kunlarda o'quvchilar o'z idarasi ishchanligi bo'yicha Yil aktiv ismli tag'in bir beyga natijalari belgili bo'lajak. Turmush darsida o'quvchilar o'ngish formulasini ochiqlarga tirishdi. Oldingi kishilarga nindi sifatlar xos. O'quvchilar haligi so'rovga javob izladi. Rayon boshlig'i turmushda narsaga bo'lsa erishish uchun maqsadchan bo'larga ham tirishirga kerakligini eskartdi. Shul o'ng'aydan vaqt bilan idora etib bo'yicha kengashlarida yetkirdi. Когда sizning цель бар, siz borasiz to'g'ri yo'lda. Siz просто o'zingizning ishingizni soatlashtirish. Bu meni olib boram mening global цельga, или bu mening aklıma olmayanda бар. Menimcha bunday charalar bek kerak. Алар bizni ruhiy yoqdan үстерә. Шулай ук тормышта уңышка erishirгә булыша. Миңа бик ошый һәм мин бик шат безнең мәктәптә андый чаралар еш үткәнгә. Мин актив тормыш алып барырга тырышам. Мин спортта да, мероприятияларда, укуда да, бар җирдә дә җитешәм, өйдә тортлар да пешерәм. Миңа шундый тормыш алып бару бик ошый. Үзем белән бәләкәйләрне дә ияртәм. Әле мин бәләкәй классларның әйдәманы да. Рүзәл абыйның әле подписчигына булу үткәнем. Подписываться иттем дә инде. И ашарга утырганда аның шигыре чыкты. И уйга бер көй килде дә инде. Мәйтәм язып карыйм әле, может, бер җыр килеп чар дидем дә, утырдым гитарага. Һәм аккордларда үзенең куллар ничектер уйналды да, менә җыр чыкты. Терәк булса барысы да була. Калган әйберләргә, шигырьләргә, көйләргә илһам килә. Көрәш буенча үз теләгем, шулай көч үстерү. Театр инде ул үзем яшь чагымда телевидениега да, калган сәхнәләргә дә чыга дирим. Шулай тирәплектер алдылар, хәзер үстерәләр. Müslim лицейында сорауларны укучылар яңгыратты. Егет-кызлар белән җанлы әңгәмә барлыкка килде. Альберт Хуҗин балаларга күңелләренә яткан һөнәрне сайларга киңәш итте, китаплар укырга чакырды, сәламәт яшәү рәвеше алып баруның үз бонуслары барлыгын искәртте. 9-11 класс укучылары белән күрешеп, сөйләшеп, аларның күзләренә карашып дигәндәй, нинди борчыган сораулары бар. Без ничек үзебез күрәбез? Сәламәтлек саклау нәрсәгә китерә? Менә укучылар яратып тыңлыйлар. Сорауларын бирәләр, алар безнең хәзер күп беләләр, алар куркып тормыйлар, bunsa сөендерә, һәм инде мин кулдан килгәнчә аларга ярдәм итәсе килә. Комитет башлыгы 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы сыйныфлар белән очрашты. Монда укучылар инде алар иртәгә профессия сайлаучы, белгечлек сайлаучы укучыларыбыз. Иң кызыксындырган сорау безнең укучыларыбызны киләсе 5 елда нинди белгечлекләр, нинди профессиялар кирәк була гомумән Müslim районда һәм нинди фәннәргә алар инде әһәмият бирергә тиеш. Шундыйрак сораулар кызыксындырды безнең укучыларыбызны. Очрашу барышында Müslim лицейы кызлары үзләре теккән милли киемнәрне дә тәкъдим итте. Боец клубы әгъзалары хәрби әзерлекләрен күрсәтте. Müslim урта мәктәбе укучылары үзләре иҗат иткән җырны лицей укучыларына да бүләк итте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе.